Матур, жылы һәм моң тулы яз фасылында 35 ел элек Яңа Терешка авылының Файзуллиннар гаиләсендә икенче көтеп алынган татлы балалары Гүзәлия Фатих кызы Кидряева туган булган. Бүген ул үзенең матур гомер бәйрәмен каршылаганда, әти-әнисе янәшәсендә булсалар да, барыбер безнең тапшыру аркылы үз теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Фатих Кыямович һәм Халимә Әнвәровна язып калдырган котлау сүзләрен сәлам итеп торып, артларыннан юлларга ашыгамын. Сөбханалла, нурлы йөзле, тулы айдай ягымлы карашлы балабызга исем озак эзләргә туры килмәде. Ныклап ошаган әтисе ягына балакай Гүзәлия дигән исемен җисеменә туры китереп алды. Апасына курчак, безгә җан бәгырне эзгән сабый, әбисе өчен ул иң яраткан онук булды. Аның үсеп җиткәнен дә без сизмәдек дияргә кирәк, чөнки ул бер генә дә үскәндә безгә авырлык китермәде. Әти-әнисенең тырышлык куеп, авырлык белән килгән малының кадерен дә белеп, ул укыганда да, һөнәри белем алганда да артык иркәләнеп нидер таптырмады. Киресенчә, безгә күрсәтмәскә тырышып, һаман безнең өчен кайгыртып яшәде. Мәктәпне тәмамлап, медицина тармагына гомерен багышларга максат куйды. Шәфкать туташы һөнәрен үзләштереп, бүген дә ул ак халатлы фәрештә булып, сайлаган һөнәренә тугрылыклы килеш эшләп килә. Авылдан башлап Сызрань шәһәренә киттек. Ләкин балык тирәнрәк җирне, адам баласы уңайрак урынны эзли дигәндәй, Гүзәлиябез дә ерак Подольск шәһәренә күчеп китәргә карар кылды. Ярар, моңа да каршы килмәдек. Ул үз тырышлыгы белән ничә җирдә бердән эшләп фатирын булдырды. Күз карабыз хәленнән килгәнчә әле безгә дә ярдәм итә иде. Юбилейлар дисеңме, туган көннәр дисеңме, вакыты белән дә, малы белән дә санашмыйча беренче булып килеп җитеп, олы бүләкләр ясады. Бүген Аллага шөкер, татулыкта, мәхәббәттә, яраткан киявебез Рәис белән яшәп килеп, алар татлы оногыбыз Алиночканы тәрбияләп үстерәләр. Ана буларак та ул баласына бар мәхәббәтен, көчен бирә. Тормыш иптәшенең дә ул уң кулы булып, бар эшендә дә ярдәмчесе булып тора. Балакайыбыз, күзләр тимәсен иде үзеңә бер үк. 35 яшеңдә син тиешле үрләреңне яулый алдың. Бүген янәшәңдә булып, сине аеруча җылы көчеп алып рәхмәт әйтәсебез килә. Бу дөньяга туганың, безгә әти-әни исемен йөртергә мөмкинлек биргәнең, шундый олы, җанлы, михрибанлы булганың өчен. Аллаһы Тәгалә бар эшеңдә дә җиңеллеген бирсен иде. Без беләбез, син бик кеше хәтере саклый торган, күңелләрне рәнҗетеп сүз әйтми торган балабыз. Ләкин соралуыбыз бер генә, үзеңне сакларга тырыш. Бу якты дөньядан ямь, тәм табып яшә. Тормышыгыз шулай алга да чәчәк атсын. Без синнән мең риза кызыбыз. Гүзәлия диеп иртән кулга телефон алам. Исән микән, ашадымы, эшендәме дим балам. Көндезен һаман синең без исемеңне әйтәбез. Бераз ял иттем икән, дип әткәң белән сөйләшәбез. Кичләрен көтеп алабыз тавышыңны ишетергә. Шөкер, гаиләсе янында исән кайтты диергә. Беләбез, хезмәтең авыр, саулыкны саклыйсыз сез. Шуңа күрә горурланып мактыйбыз сине тик без. Балакаем, күз нурыбыз, алтыныбыз безнеке. Гомерегез тыныч үтсен зинһар иде сезнеке. Рәис белән бер тел табып, бәхетле яшәгезче. Яшь вакытта яшеннәрдәй гөрләтеп яшнәгезче. Күз нурыгыз, Алинабыз бары тик шатландырсын, олы җиңүләргә генә сезне канатландырсын. Әти-әни туган өйдә ачык гел капкалары, сезне көтәбез без анда сагынышып балалары. Котлы булсын юбилеең, бәхетең ташып торсын. Юбилеең хөрмәтенә бүген табын кырылсын. Хөрмәтле Гүзәлия Фатиховна, әти-әниегезнең изге теләкләре чынга ашсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Алматурим, өлгергән алмаларым, алмалардай тезелешеп үсәсез балаларым. Алматурим, кызылы тәмле була, бала бар йорт эшләрендә, бала бар йорт эшләрендә, дөнья
köşelerine, belki güneş akların düşürüp dizlerime. Olma durim, beliş salam olmadan, tatlı belişte tatlırak, tatlı belişte tatlırak, bulalım işulu balladan. Olma durim, beliş salam olmadan, tatlı belişte tatlırak, tatlı belişte tatlırak, bulalım işulu balladan. İyide belişi isleri, yurganların tartıp yaban saklap tenli düşlerin. Koyulamalar jilige, türüp akşama sivilip, balalar deyip yeşibiz, balalar deyip yeşibiz, ömeri buyu üzülüp. Uyularga şumu buturam, olmalarımını durak, yazmış bəxtler birisin deyip, yazmış bəxtler bitsin deyip, balalarımını uyla. Koyulamalar jilige, durub akşama sivilip, balalar deyip yeşibiz, balalar deyip yeşibiz, ömeri buyu üzülüp. Şuma buturam, olmalarımını turam, yazmış bəxtler birisin deyip, yazmış bəxtler birisin deyip, balalarımını uyla. Yazmış bəxtler birisin deyip, balalarımını uyla, balalarımını uyla, balalarımını uyla. Güzeliye Fatih kızı Kidriayeva'nı 35 yaşlık юбилейлі туған күні білән ихластан яраткан тормыш иптәш Рәис, кызы Алиночкада котлыйлар. Аларның теләкләренә ихластан кайнанагыз һәм кайынынегездә бик теләп кушылалар. Бар дөнья шәшкәләреннән дә гүзәлрәк булган яраткан тормыш иптәшем. Яз җилләрендән дә назлырак булган газиз әнкәем, сөекле киленебез. Котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Кадерлем, әгәр тормышымда син булмасаң, бәлки күп сынауларны үтә дә алмыйча сынып калган булыр идем. Шөкер, минем бәхеткә син бар әле. Көн сайын көн узганын, яраткан кешең янында сизмичә картлык җитә диләр. Картлыкка ярак булса да, гомер су кебек акканын сиземли башладык. Кадерлем, барысы өчен сиңа түбән генә башым иеп мең рәхмәтләремне әйтәсем килә. Алга табада куянчыгым кулга кул тотышып, уртак мәхәббәттә тигез өмер белән картаерга язсын иде. Яратам дип, кабат-кабат кычармын бүген сине. Әле ярый иттең син үз тормышыңда мине. Бәхетле пар, матур гаилә булып тату яшибез. Икәү бергә булган чакта кыенлыклар белмибез. Алга таба шулай булсын. Айырмасын язмышлар, каралтмасын, югалтмасын сөюләрне ялгышлар. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр. Килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер көзләреңә кадәр минем белән бергә кереп кит. Баш очыңда һәрчак аяз булсын. Жылы кояш кына елмайсын. Булган бөтен борчу кайгыларың ерак кына артта ул калсын. Күр әле син, матур тормышыбыз, балабызда булды киләчәк. Син бит безнең иң хуш исле гөлем, иң матур үскән ал чәчәк. Гүзәлия киленебез, тормышыбызга килеп кереп, син 2 улымнан соң ягымлы кызыма әверелдең. Йомшак күңелең, җылы йөрәгең белән барыбызга карата да бик мәрхәмәтле булып яшисең. Раббым, алда да шулай улыбызны бәхетле итеп яшәсәң иде. Авыз берлеге, гаилә тынычлыгы һәм мәхәббәтегез тик арта барсын.
Güzeliyem, kutlu bulsun matır tugan günlerin. Tыныш olsun, matır olsun aldağı gümürlerin. Balabızны бәхетле итеп, мәхәббәтеңне бирдең. Гаиләбезгә кояш булып шөкерле килеп кирдең. Алдыда тик хөрмәт белән бер-беребезгә дәшиек. Әни һәм кызым диеп тик хөрмәт белән яшиек. Кадерле Гүзәлия Фатиховна, бар теләкләр чынга ашсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Terilgensin sen, Xudaydan ming'a berilgensin sen, Ömürlükке saylab alıngan yazmışım. Sen, menim barlığımni bilgensin sen, Bәхетімне жүрге келгенсің sen, Таңнарымны қаршы алушы құяшым. Kavuşkanımız biz mengege, İkov birge, ömürlükge. İkov birge, bu ömürde, kavuşkanımız biz mengege, İkov birge, ömürlükge. Kavuşkanımız biz mengege, İkov birge, ömürlükge. Güzeliya Fatih kızı Kidrayevani 35 yaşlık юбилейлы туган көне белән котлап, Сызрань шәһәреннән Аминовлар гаиләсе, апасы Фәния, җизнәсе Фаил, племянницалары Наргиза һәм Альмирочкада иң җылы теләкләрен юллыйлар. Кызы бар кеше бәхетле, ни дисәң дә кызлар нечкә күңелле, мехрибанлы булалар. Ата-анасын ташлап калдырмыйлар дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Апа сеңелле кешене дә бәхетлеләр исәбендә йөртәләр. Менә инде безнең дә шундый олы бәхетебез, гүзәлебез бар. Ул чыннан да эчки яктан да тышкы сыйфатлары белән дә бик гүзәл кеше. Гаиләсендә булдыклы хатын да, әни дә ул. Безнең хакта кайгыртып яшәгән олы җанлы якыныбыз да. Ул шатлыкта да, кайгыда да иң беренче булып килеп җитә. Ата-ана кадерендә, кардәшлек кадерендә яхшы белә ул.
Тормыш иптәше белән алар җитәрлек авырлыклар аркылы уссалар да, мәхәббәтләрен саклап калып, бер-берсен яратып матур яшәп киләләр. Алда да Раббым бәхетләрен күпсенмәсә иде. Матурыбыз безнең, котлыйбыз сине туган көнең белән. Шундый ук акыллы, тәүфыклы, мәрхәмәтле, тәртипле, уңган, булдыклы, сөйкемле, тыйнак, мәрхәмәтле, ярдәмчел, яхшы булып кал. Син безнең киләчәгебез, без сиңа бик ышанабыз. Әле бик яшь кенә булуыңа карамастан син барысын да булдырасың. Ходай сиңа саулык, сәламәтлек, бәхетле озын гомер, шатлыклы тормыш бирсен. Юлыңда әйбәт, акыллы кешеләр генә очрасын. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын сөеклебез туган көнең. Яз башында җиргә тугансың. Шуңа микән безнең кадерлебез җәй кояштай җылы булгансың. Барыбызга күңелең гел шат синең. Киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кишеп, җаныңны бирердәй буласың. Гомерләрең синең тыныч узсын. Килмәсенче кайгы, борчулар. Юктыр синең сыман матур кеше, юктыр синдәй гүзәл, сылулар. Котлап туган көнең белән сеңелебез изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Кадерле Гүзәлия Фатиховна, якыннарыгыз теләкләре чынга ашып, бәхетле гомер кичерегез. Туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Чәчләргә узганнар бәс булып сарсада, буыннар кайчакта арсада, талсада, һәр вакыт яшь булып калыр күп бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Әй, узды бездән дә бу яшьлек дисәк тә, моңланып кай вакыт башларны исәк тә, һәр вакыт мугҗиза көтәр күк бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Итәккә утыртып, оныклар сөйсәк тә, күңелнең бар назын аларга бирсәк тә, картаю белмәс күк бер кайчан бу йөрәк, гомернең көзенә иртәрәк тере димәк. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел.